Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Хәерле кич, дуслар. Исәннәрмесез? 3 кыңгырау яңгырады. Димәк, сәхнәдәш тапшыруның пәрдәсен ачып, залга рәхим итегез һәм безнең әңгәмәгә кушылыгыз дип чакырам. Мин Айгөл Хәйруллина. Һәм инде без дип әйтүем бүген студиябезнең кунагы. Саллы репертуар туплаган, искиткеч югары дәрәҗәдәге зауыклы программа әзерләп халыкны шаккаттырган һәм үз тамашачысын булдырган популяр җырчы Эльвина. Хәерле кич, матуркаем. Хәерле кич, Айгөл. Хәерле кич безне тыңлаган баршагызга да бик зур рәхмәт безне тыңлаганыгыз өчен һәм безнең белән булганыгыз өчен. Хәзерге минутларда Кәефләр ничек, Эльвина? кәефләр бик яхшы. Үзең беләсең, бүгенге көннәрдә бит инде бик тормыштагында активлашты диясем килә. Шуңа күрә менә йөгереп килдем сезнең янга һәм мин моның белән бик шат. Актив тормыш алып бару дигәннән, гадәттә мин инде социаль челтәрләрдә күзәтеп барам, ләкин Эльвинаны соңгы вакытта күзәтү мөмкин түгел. Шулай да мин беләм синең иртән иртүк иркә кызлар кебек йоклап ятмыйча, инде тормыш куып, иртәдән инде үз эшләрең белән шөгыльләнеп, гаиләң белән шөгыльләнеп, һәм шул ук вакытта иҗатка да урын калдырып, һәм шунда да әле син якыннарың белән аралашып, тамашачыларың белән, тыңлаучыларың белән аралашып, һәм менә хәтта безгә дә кичке сәгатьләрдә вакыт табасың. Бик зур рәхмәт, Айгөл. Бу бер дә кыен түгелме? Бу инде алдан төзелгән график буенча барамы, Эльвина? Әллә инде син ничектер спонтан рәвештә, менә ничек була, шулай була. Бүгенге көндә иртән торыйм әле, башлансын әле, аннан күз күрер дип башлыйсыңмы? Юк инде, әлбәттә, Айгөл, алай булмый, чөнки кайбер әйберләр әлбәттә инде ул теге расписание дибез инде, без аны график бар. Һәм шушы расписание арасында чыккан вакытларда инде мин күп вакытымны әлбәттә инде ул гаиләмә һәм үземнең яраткан туганнарыма, дусларыма сарыф итәм һәм инде иҗатка да урын калдырырга тырышам. Чөнки ансыз булмый. Афәрин. Инде бүгенге тапшыруыбыз һәр вакыттагыча тере тавышка җанлы концерт форматында бара. Эльвина ул шулкадәр киң диапазонлы җырчы һәм мин Эльвинаның җырлавын бик яратып тыңлыйм, чөнки инде мин моны бер генә тапкыр әйтмим, мин күкрәк тавышы белән рәхәт итеп җырлаган җырчыларга мөкиббән китәм. Гомумән җырлый белгән җырчыларны тыңларга яратам. Мин генә түгел, безнең тамашачыларыбыз да шулайдыр дип уйлыйм. Эльвина, бүгенге җырчылар шоу ясыйбыз дия, әллә ниләр уйлап чыгарырга мөмкин, әмма тамашачы күңеленә үтеп керердәй, җылы хисләр уятырдай матур тамаша тәкъдим итү барысыннан да кудрәтеннән килмәскә мөмкин. Син менә эстрадага бүген генә килмәдең, тәҗрибәң дә бар, үзең эчтәлегең бар, зәвыгың һәм син тамашачы алдына чыкканчы 1000 кат уйлап, барында энә күзеннән үткәреп чыгасың кебек. Әйдә менә шул процессны сүзләрдә генә булса да күзәтик әле, син менә безгә сөйләп кит әле. Гомумән концертка әзерлек нәрсәдән башланырга тиеш һәм ул нинди булырга тиеш тамашачы алдына чыкканчы һәм тамашачыга тәкъдим ителгәндә. Чөнки беләбез, син инде менә 3нче сезоныңны хәзер үзеңнең шәхси концертларың белән тамашачыны куандырырга җыенасың һәм алдагы еллардагы концертларың тел-теш тидерерлек түгел. Менә беләсем килә, сирем беләсем килә. Билгеле инде, син бәлки ачып та салмассың монда. Шулай да, ничек булырга тиеш концертка әзерлек? Айгөл, беләсеңме, мин аны теге үзем ничек күрәм, үзем ничек аңлыйм, шулай гына әйтә алам инде, ничек булырга тиеш, менә минемчә. Әлбәттә инде ул беренчедән ул инде концерт ясаганда, беренче инде ул идея туа миндә. Һәм дөресен әйткәндә, менә беренче концертны куйганнан соң бик күп артистлар минем яныма килде һәм әйттеләр: "Эльвина, менә син бит инде бу концертта барлык әйберне күрсәтеп бетердең. Менә икенче концертта нәрсә күрсәтәчәксең син?" Нәрсә белән шаккатырасың? Мин әйтәм, мин инде беләм, нәрсә күрсәтәчәкмен. Ничек? Менә идея ул минем, идеялар минем бик күп. Әмма дә ләкин техник яктан мин аны әйтеп тә киткәнем бер юлы. Техник яктан кызганычка каршы без барлык мин уйлаган идеяларны чынга ашыра алмыйбыз. Бу инде теге безнең концерт заллары тулайым техник яктан булмау рәвешле һәм башкаларында бик күп инде, аның процесслары бик зур. Мин үземчә нәрсә әйтә алам, без беренче концертны тамашачыга күрсәткәннән соң
бу декабрь айы иде, декабрь башы иде. Без инде январь ахырында икенче яңа программа буенча өстендә эшли башладык. Беренчедән инде ул идея, аннан соң җырлар туплый башладым мин. Җырлар яздыра башладык, сүзләр яза башладык. Аннан соң шуннан нидер сюжетлар килә башлады уйга инде. Аннан соң нәрсә эшләп була? Менә безнең идеяга кагылышлы инде бу инде декорациялар, бу костюмнар, биючеләр белән эшләп. Ул бик зур процесс, ул ел дәврендә бара. Әлбәттә, җәй көне ул процесс әзрәк кенә пассивлаша, чөнки без барыбыз да ял итәбез. Аннан соң сабан туе вакытлары бит инде ул барысы да таралаша башлый. Ул вакытта инде мин менә шушы җырлар өстендә күбрәк эшлим, аранжировкалар өстендә күбрәк эшлибез. Аннан соң инде сентябрьдә без барыбыз да җыелабыз да, инде менә монда эш китә. Нәрсә эшләргә кирәк, Айгөл? Беренчедән инде ул командадан тора эш. Чөнки иң беренче ул команданы төзергә кирәк. Сайлый белергә кирәк командада булачак кешеләрне. Аннан соң шушы команда белән эшли белергә кирәк. Чөнки бу идея синдә генә түгел, ул барлык синең белән эшләгән кешеләрнең янып торырга тиеш шушы идея белән. Бу менә бер шир кебек, вирус кебек, син таратырга тиешсең. Чөнки менә без очрашкан сайын әйдә менә булай эшләбез, әйдә менә булай эшләбез, менә булай эшләп карасак, менә шушы кечкенә генә тамчыдан күл җыела дибез. Менә шулай булып чыга ул. Әлбәттә, Синең командаңда бары тик профессионаллар гына, әйеме? Мин шулай дип әйтер идем. Һәм алар барысы да Казаннанмы? Менә былтыр концерт эшләгәндә мин үзем аеруча инде мөрәҗәгать иттем Мәскәү аранжировщикларына. Гомумән башка төрле стиль эшләп карыйсы килде. Ул бит инде безнең былтыргы концерт эстрада стилендә иде. Алар миңа бик ошады. Чөнки башка төрле караш аларда. Булай без барыбыз, без Казаннар бергә эшлибез, чөнки бездә бик күп профессионаллар диясем килә, үз эшен бик яхшы беләләр. Бары тик аларга җиткерә белергә генә кирәк. Юнәлешен күрсәтергә. Әйе, һәм бер кайчан да менә мин нәрсә аңладым, һәр кеше үз эшен белә. Идеяңны әйттең, син аңа без урысча әйтмешли возможность бирергә тиеш. Мөмкинлек бирергә тиешсең. Аның берничә төрле шушы идеяга берничә төрле караш булырга мөмкин. Һәм ул син ышанырга тиеш. Менә бер-береңә ышанганда гына менә шундый сыйфатлы продукт килеп чыга дип уйлыйм мин. Инде синең сыйфатлы продуктларыңны без Болгар радиосы дулкыннары аша еш ишетәбез. Билгеле тамашачы синең концертларыңа барып күрә. Без бүген Тере тавышка жанлы концерт дибез. Эльвина, әйткәнемчә инде син җырлый белә торган җырчы, җырлый ала торган җырчы. Мөмкин булса, бүген әйдә бар мөмкинлекләрне дә күрсәтик әле һәм сыйфатлы матур җыр белән тыңлаучыларыбызны куандырыйк әле. Рәхмәт, әйдәгез. Очрашып, күзгә күз карашып, мәхәббәт телендә аңлашып, җаныма тиңләрмен, бер кемгә бирмәмен, яшәрмен гел сине яратып. Мәхәббәт телендә аңлашып, яр булып яратып барлашып, бәйләнсен язмышлар, гөрләсен тормышлар, яшәрбез кышлардай сайрашып. Мәхәббәт телендә аңлашып, яр булып яратып барлашып, бәйләнсен язмышлар, гөрләсен тормышлар, яшәрбез кышлардай сайрашып. Үт итә ялкынлы карашып, әллә соң син үзең янасың. Үзеңдә күзләрең татлыдыр сүзләрең, айлардан шундыйны табасың.
Mehabet dilinde anlaşır, yar bulup yaratıp barılaşır. Eğlensin yatmışlar, gürlesin durmuşlar, yaşar biz kışlarda sayraşıp. Mehabet dilinde anlaşır, yar bulup yaratıp barılaşır. Eğlensin yazmışlar, gürlesin durmuşlar, yaşar biz kışlarda sayraşıp. Tılpına yüreği, iskerte o senin kireği. Işıklat yağmurdan jibermem yanımdan, sen minem en nasıl tileğim. Mehabet dilinde anlaşır, yar bulup yaratıp barılaşır. Eğlensin yazmışlar, gürlesin durmuşlar, yaşar biz kuşlarda sayraşır. Mehabet dilinde anlaşır, yar bulup yaratıp barılaşır. Eğlensin yazmışlar, gürlesin durmuşlar, yaşar biz kuşlarda sayraşır. Eğlensin yazmışlar, gürlesin durmuşlar, yaşar biz kuşlarda sayraşır. Yaşar biz kuşlarda sayraşır. Yüreğim aşk ışık, solanı uşak. Sabri yüreğim, yarsıma bir şıldı. Yazmışım, yolğışım, min sana tapşırdım. Sen gine aşkındı, ufka atıldı. Aldanda yalğızım, nazların yuksana. Sindeyler sanavlı, sindeyler yuksama. Ömrüm udebitim sınıp şılına. Sağışım uğradı, min şu şıjırıma. Vardın yavuz gerer, yar adam diyude. Jırlıyman sağışta, jırlıyman kiyude. Biz uzgan izlerinin ayları sürülge. Jırlıyman sızlan, jırlıyman süyüde. Yazmışta uzmuş yol, şuşudur kureş. Sinusi birdenbire sensiz yokleşir. O'tganni sog'inib, symfonat og'ishib. Minglardan yozilgan jirimni bag'ishlayib. Altında yalğızım, nazların yuksana. Sindeyler sanavlı, sindeyler yuksama. Ömrüm ödebidim sınıp şılına. Sağışım uğradı,
yaşı jırıma var dünya özgerer yaratan düğüne jırlıyman sağışla jırlıyman güyüne öz ıslan izlerine ayları sürülge jırlıyman sızlanır jırlıyman süyüde Jırlıyman süyüde Рәхмәт, Эльвина, студиябызның қонағы. Тере тавышқа жанлы концерт менә шундый була дип тел шартлатып утырсыннар бөтен тамашачыларыбыз да. Һәм хәтта үзем дә тел шартлатам, гәрчә Эльвинаның җырлый белүен белсәм дә. Эльвина, инде билгеле югары дәрәҗәдәге концертлар алар үзләрен акламый. Акча эшлим дигән максат белән андый программаны һич кенә дә эшләнми торгандыр инде андый программалар. Шулай да инде акча янчыгын калынайтуны максат итеп куйган артистлар бик күп, әмма сәнгатьне шул рәвешле югары дәрәҗәгә җиткереп булмый, билгеле. Синеңчә, программа төзегәндә төп игътибар нәрсәгә юнәлгән булырга тиеш? Беләсеңме, Айгөл, беренчедән минем уйлавымча, сыйфат әле ул акчага гына барып тоташмый. Сыйфат ул беренче үзебездән килә. Гомумән, музыкага караш. Сыйфат инде без аны туплыйбыз. Башта укыйбыз, аннан соң инде ул камилләшә, аннан соң тора барамын, концертлар карый, нидер фикерләр йөртә башлыйбыз. Менә шуннан килә ул сыйфат. Һәм нәрсә эшләргә тиеш? Беренчедән инде ул үз исендә эшли башларга тиеш. Фикерен бәлки үзгәртергә тиештер. Гомумән, эстрадага карата, чөнки бу бит әле акча эшләү максаты гына түгел концерт кую. Бу бит сәнгать, бу культура. Ул бит сәхнәгә чыгып, тамашачыга нидер җиткерә артист кеше. Шуңа күрә ул беренчедән нәрсә әйтермен, бу җырларым белән мин нәрсә әйтергә телим халыкка, ул башта шуны уйларга тиеш. Аннан соң инде ул уйлый башлый шушы фикерен ничек итеп бию беләнме әле ул шоу-программа белән ул ничектер тулыландыра. Ул инде аннан соң аңа килә башлый. Кирәк икән аның өчен режиссерлар бар. Алар бу номерны тулайым рәвештә күрсәтергә мөмкин, бу фикерне дип әйтәсем килә. Шуңа күрә ул башта шуны эшләргә тиеш. Үз өстендә эшләп, үз тавышы өстендә эшләргә тиеш, костюмнар өстендә эшләргә тиеш. Чөнки бу шулай ук сыйфатның нидер өлеше диясем килә. Чөнки тамашачы килә, әлбәттә бар, бик яхшы җырчылар бар, әмма дә ләкин бәлки финансыгы булмауданмы, ничектер инде, бәлки төрле ситуациялар бардыр инде, концерт куя алмыйлар, яки тамашачы җыя алмыйлар. Әйе, бу проблема. Бу проблема. Һәм бу проблема как раз таки дип әйтәбез инде урысча, җырлый белә торган җырчылар арасында. Нигә шулай икән?
Нигә икән? Менә мин дә шушы сорау белән мин элек бик күп уйлана идем. Хәзер инде мин бу сорауны ничектер үз эшемнән җибәрдем диясем килә. Чөнки мин әле дә аңлап бетерә алмыйм. Ни өчен шундый проблема бездә? Чөнки минем әле тәҗрибәм бик зур түгел концертлар кую белән. Бу әле 3нче программа гына һәм 4нче концерт дип алдык. Һәм әле дә 3нче тапкыр программа куеп, 3нче ел рәттән куеп концерт. Без инде 3нче ел шушы проблемалар белән очрашабыз. Нинди генә сыйфатлы продукт дип әйтәбез инде без аны күрсәтсәк тә барыбер шушы проблемалар белән туры килә очрашырга. Инде бит инде тулайым алсак инде концертта бар әйбер дә бар. Режиссерлар да эшли, сценаристлар да эшли, ут куючылар да бар. Нәрсәдер җитми. Димәк, Тамашачының зәвыгы шул кадәр генә булып чыгамысың инде? Юк. Монда беләсеңме нәрсә? Проблема тамашачыдагы бәлки бардыр. Ул да бардыр. Димәк, мин нәрсә беләндер әле тамашачыны Җәлеп итә алмыйсың? Җәлеп итә алмыйм. Чөнки бу проблема мин ничек әйтим? Бар артистлар көн саен гастрольдә йөри торган һәм көн саен тулы заллар җыя торган. Без аларны синдә миндә бик яхшы беләбез. Нәрсәдә хикмәт? Минем өчен әле дә бу сорау. Шул кадәр җитди итеп, мин әзерләндем бу тапшыруга җитди итеп, ләкин бу дәрәҗәдә җитди җаваплар алырмын дип һич көтмәгән идем. Мин рәхмәт сиңа. Менә инде концертларга килгәндә син бит инде әйтәсең, концертлар карыйбыз дип. Син үзең инде концертларга йөрисең, гомумән безнең татар эстрадасындагы җырчыларның концертларын карыйсыңмы син? Коллегаларыңның концертларына йөрисеңме? Мин дөресен әйткәндә концертларга бик сирәк чыккалыйм. Ни дисәң, ул мин теге үзебезнең татар эстрадасын яратмыйм, һәм аларның концертларын карыйсым килми дигәннән түгел. Бу әлбәттә әзрәк вакыт җитмәүдән, чөнки мин бар вакытымны балама сарыф итәм. Без бик соң кайтабыз, аннан соң инде минем барасы да килми башлый бер каяда. Һәм мин бик яратып тыңлыйм. iTunes-та альбомнарын һәр вакыт сатып алам. Бу минем бар берничә яраткан җырчы. Ул минем группадашым Ришат Фазлиәхмәтов. Мин аны бик каты хөрмәт итәм. Раяз Фасихов. Бик яратам менә соңгарада бик тыңлыйм Салават белән Гүзәлемне. Мин аларның менә шундый гадиллекләре бик ошый. Ничектер мин аларга ышанам. Менә мин аларны тыңлаганда ышанам. Миңа җырын тыңлаганда мин аларга ышанырга тиеш. Чөнки алар күңелләре белән җырларга тиеш. Эчтән, күңелдән, йөрәктән чыгарга тиеш. Җырлар бары тик шул очракта гына тамашачыны да җәлеп итеп була торгандыр. Инде тамашачыны аңлап алдап булмый. Элина, бик матур җырлыйсың. Әйдә, җырла әле бердә булмаса. Әйдә. Нәрсә булыр әгәр синнән миңа кадәр юлларымны буран капласа? Нәрсә булыр әгәр уйларга да хәтәр шул ук җилләр сине урласа? Нәрсә булыр белмим, синең белән гөлмин, синең белән бергә янармын. Нәрсә булыр димә, алдан юрау нигә, мин кайдан да сине табармын. Нәрсә булыр икән, хыял минем җилкән, юлларыма каршы тормаса? Сөю чагыннан, минем кочагымнан, шул ук җилләр сине урласа? Нәрсә булыр белмим, синең белән гөлмин, синең белән бергә янармын. Нәрсә булыр димә,
Aldan yurav nige min faydanda seni tabarman. Nerse bulur bilmeyim, senin bilen gülmeyim, senin bilen birge yanarman. Nerse bulur dime, aldan yurav nige min faydanda seni tabarman. Nerse bulur canım, ata almaz tanım. Karangalık bassa dünyası. Sensiz günlerimden Huday uzi bizini saklasın. Nerse bulur bilmeyim, senin bilen gülmeyim, senin bilen birge yanarman. Nerse bulur dime, aldan yurav nige min faydanda seni tabarman. Nerse bulur bilmeyim, senin bilen gülmeyim, senin bilen birge yanarman. Nerse bulur dime, aldan yurav nige min faydanda seni tabarman. Gözlerimde yaz isimden, altın sarı naz üstünden, yüreğimde sihri mantıra. Elle aşık buldum indi, süyütemin tüydüm indi. İser küngelimde kim bilir, yarattırdın kızlarımda, altın sarı gözlerimde. Kızlar tügelikken küngelsen, yarattırdın kızlarımda, kurbi nurlu yüzlerimde. Nişik yaşagan sensiz, siyuhisi siyutisi, bizim şu yazılar tüzülü. Yağmur bulur yava izlerge, siyuhisi siyutisi, yarattım seni güçlü. Bakıp tattım sarı kızlarga, yarattırdın kızlarımda, altın sarı gözlerimde. Kızlar tügelikken küngelsen, yarattırdın kızlarımda, kurbi nurlu yüzlerimde. Nişik yaşagan sensiz. Sulaşıktıydım kızda, şatlık eminim kızda. Sarı tüsler tügel sağışta. Sulaşıktıydım kızda, şatlık eminim kızda. Sarı tüsler tügel sağışta. Yarattırdın gözlerimde, altın sarı gözlerimde.
iken köngelse yaratırdın gözlerime görme nurlu yüzlerine nişik yaşaganım sensiz yaratırdın gözlerime altın sarı gözlerime gözler tükenirken güneşte yaratırdın gözlerime görme nurlu yüzlerine nişik yaşaganım sensiz nişik yaşaganım min sensiz min sensiz Эльвина, студиябыздын кунагы тире тавышка жанлы концерт. Hurmatli тамашачыларыбыз, инде әлеге студиядагы атмосфераны күреп, тоеп кына бетереп булмый торгандыр. Шәхсән мин шу кадәр рәхәтләнеп, менә сусаган булганмын икән, Эльвина. Синең тавышыңа сусаган булганмын. Һәм менә шушындый форматтагы концертлар тыңлаучылар өчендә, шулай ук инде тамашачылар өчендә һәм сезнең коллегаларыгыз өчендә үрнәк дип әйтер идем мин. Ай, рахмәт. Менә монда инде яшерен батырын түгел, шунлап та бу тире тавыш, менә өченче көплектә дә әзрәк бутап җырладым. Бәлки тыңлаучылар моны аңлаганнардыр. Зыян юк, чөнки без инде монда алдап утырырга җыенмыйбыз да, алдамаячакбыз да. Әйдә, тагын бер җырым белән контроль, мөмкин булса безне. Әйдә. Эльвинаны тагын бер яктан ачырга тырышабыз без. Эльвина, студиябызның кунагы. Yakında benim belen tügel sen yanında benim sızlı küngel Güterler gözlerine bakan Düzsüz olur yaşarlar yalgan İşit yüreğimde İşit benim dileğimde İşit canım yatakımdı İşit uğrasım kilmi İşit yüreğimde İşit benim dileğimde İşit canım yatakımdı İşit uğrasım kilmi Sen yırakta hayal kanatında ışık gitti yarım kanatında Sen yırakta hislerin bilen Sen yırakta işitmişsin bilen İşit yüreğimde İşit benim dileğimde İşit canım yatakımdı İşit yoktasım kilmi Senin жылың әллә жойылганмы Мені сөю көптен тыйылганмы Серләрне сөйлим хәзер кемгә Ишетмисең, аңламыйсың нигә Ишет йөрәгемне Ишет минем теләгемне Ишет җаным якатынды Ишет юктасың килми Ишет йөрәгемне Ишет минем теләгемне Ишет җаным якатынды Ишет юктасың килми Ишет җаным якатынды Ишет юктасың килми
кына әйтәләр, бер хатын кызда акыл һәм матурлык бергә яши алмый дип. Яши ул, ник яшәмәсен? Менә бит. Студиябезнең кунагы нәкъ шундый Эльвина. Эльвина, син моңнар ява клибыңда җырчы карьерасын үзе өчен сөйгәнен, җырчы карьерасы өчен үзенең сөйгәнен калдырып киткән җырчы образында идең, әйме? Бүгенге көндә син менә бу адымга бара алыр идеңме? Шундый сорау туды әле миндә. Беренчедән, анда бит әгәр клипны карасак, анда бит мин мәҗбүри рәвешле шушы кешедән китергә тиешмен. Чөнки анда имештер минем концерт программалары куелган һәм мин концертка барырга тиеш. Аннан соң инде анда карап була, ахырда без бергә калачакбыз дип уйлап була инде анда. Чөнки ул минем артымнан килә. Беләсеңме нәрсә, Айгөл? Әлбәттә, мин аны һәр вакыт әйтәйдем, әйтәчәкмен, әйтәм дә. Беренче урында ул минем гаиләм. Күпме генә миңа килеп әйтсәләр дә, менә нәрсәгә син җырламыйсың, ни өчен концертларда бик аз катнашасың? Бу бары тик минем уйлап эшләнгән һәм ничек әйтим, төпләп фикер йөрткәннән соң эшләнгән эш диясем килә. Һәм әлбәттә мин иҗатсыз яши алмаячакмын. Бу шулай ук билгеле, факт. Бары тик ничектер, ничек әйтим, менә золотая середина дип без Алтын урталык. Әйе. Менә шул алтын урталыкны гына белеп эшләргә була. Чөнки мин әйтмәс идем иҗатта, гомумән тулаем иҗатта булган һәрбер хатын-кыз да бәхетле дип. Хатын-кыз буларак, әни кеше буларак. Менә минем өчен ул иң беренче. Минем бәхетле хатын-кыз һәм бәхетле әни буласым килә. Һәм шуңа күрә инде миңа шушы әзрәк кенә үземне тыйырга туры килә. Иҗатта. Эльвина, менә бит еш кына шулай дип әйтәләр, әгәр дә озак кына сәхнәдә күренми торса, яисә әйтик радиоларга килмәсә, телевидениегә килмәсә, җырчы бераз гына югала башласа, онытыла диләр. Әйе. Син моннан курыкмыйсыңмы? Юк. Мин моннан курыкмыйм. Беләсеңме нәрсәгә? Чөнки бу мин беренчедән үзем өчен җырлыйм. Беренчедән. Чөнки мин яратам бу эшне. Һәм мин моны бер кайчанда үзем, әгәр дә инде мин әйткән идем бит инде аңарчы сиңа да, әгәр дә инде бик каты акча эшләргә туры килгән булса, кирәк булса, инде миңа менә алам сакласын, шундый ситуациягә эләксәм, андый ситуациялар миндә булды. Минем әле башка сфера да бар, белемем, башка белемем да бар. Шуңа күрә син иҗат белән акча эшләүне кулай күрмисең, демәк. Җырлап акча эшләргә җыймыйсың. Җырлап акча эшләп булмый, Айгөл. Шулай яши бит. Татар эстрадасы тулаем шулай яши, Эльвина. Заллар җыялар, көн сайын концерт куялар. Бер буш көннәре юк, алар районнан районга йөриләр, заллар тутыралармы, тутырмаганнары да бардыр инде араларында. Ләкин моны инде кәсеп итеп күрәләр, акча эшләү усулы итеп җырлап, банкетларда җырлыйлар. Аңлыйм, мин моны аңлыйм, әмма дә ләкин менә мин ничек гаилә, менә мин ничек үзем тормышымны күрәм. Әлбәттә акча эшләп була, әгәр син көн-төн өйгә кайтып кермәсәң. Шулай яшиләр. Әйе, шулай яшиләр. Әмма дә ләкин минем алай яшисем килми. Минем балам белән, гаиләм белән яшисем килә. Әгәр дә инде мин беренче урында гаиләмне куеп һәм үземнең иҗатымны акча эшли торган сфера итеп сайласам, мин эшли алмаячакмын. Туры килмәячәк, аңлыйсыңмы син шуны? Син шундый усал? Син шундый кырыс, Эльвина. Мин карап утырам да, мин белә идем синең еш кына әйткәнең бар сиңа, син салкын хатын-кыз кебек дип әйтәләр дип. Ләкин мин элегрәк бу фикерне инкар итә идем, чөнки Эльвина ул шулкадәр хисчән, шулкадәр ул эчкерсез, шулкадәр ихлас ул дип әйтәм. Ләкин хәзер бер ел эчендә шулкадәр үзгәреш күрәм мин синдә. Син шулкадәр, беләсеңме, ул усаллык дип кенә түгел, ул төплелек барлыкка килгән синдә. Менә шуны ассызыклап та әйтим әле.
төпле фикерең барлыкка килгән, син инде нык итеп менә бу фикереңне әйтүдән курыкмыйсың. Элек бераз икеләнеп тора идең, барыбер икеләнү бар иде синдә. Ә хәзер алай түгел. Чөнки мин беләм миңа тормышымда нәрсә кирәк икән. Мин Максатларың куелган, әйе, приоритетлар куелган. әйе. Менә мин әйтер идем, үрнәк алырга кирәк мондыйлардан. Яшь кенә булуына карамастан, менә шундый хатын-кызлардан күбәйбергә өйрәнеп була. Менә монда акыл һәм матурлык төшенчәсе бер Эльвинада дип мин һич икеләнмичә, һич курыкмыйча әйтә алам. Эльвина, җәһәт кенә сораштыру. Әйдә, әйе, юк, я бер-ике сүз белән генә җавап биреп ала торган сораулар бирим әле мин сиңа, мөмкин булса. Син үзеңне уңышлы хатын-кыз дип әйтә аласыңмы? Юк. Сәбәп? Чөнки әле мин уңышка ирешмәдем. Үземә куйган максатта әле мин уңышка ирешмәдем. Ә бу тормышта сиңа нәрсә, синең өчен нәрсә мөһим? Беләсеңме нәрсә мөһим? Күңел тынычлыгы. Менә иң беренче күңел тынычлыгы. Чөнки ул миндә бик аз. Менә шул булса, миңа башка бер ни кирәк түгел дигән түгел. Әлбәттә без үзебезгә бик күп максат куябыз. Моңа ирешергә тигендә, менә барырга, буны аласы килә, тигенне эшлисе килә. Бер нәрсә эшлисе килми. Күңел тыныч булмаса. Менә иң беренче шул. Менә әйтәләр бит, идән чыкканда уң аягыңны уң аягың белән чык, уң аягың белән атлап кер диләр. Менә минем эшкә кергәндә, менә тыныч күңел белән керәсе килә. Шулай булсын. Амин. Тормышка ашмый калган, әмма гел-гел хыялы уйлап йөргән хыялың бармы? Бар. 5 бала. Ого. Минем хыялым иде 5 бала. Чөнки мин бер үзем генә гаиләдә. Һәм мин гел хыялландым. Мин шундый менә минем абыйм белән апам бар, алар без инде двоюродныйлар дибез, ике туган. Без шуның кадәр аралашып яшибез. Шуның кадәр без атна сайын бергә. Атнага берничә тапкыр, Аллага шөкер, менә без түгәрәк өстәл каршында гел бергәбез. Яки алар бездә, без аларга менә гел йөрешеп яшибез без. Безнең мөнәсәбәтләр бик яхшы, Аллага шөкер. Менә бер туганнар кебекбез. Чөнки без үсүндә бергә үстек. Әмма дә ләкин барбер бит ул кайвакыт сизелә, алар барбер вакытларын күбрәк үткәрә бер-берсе белән. Һәм бәлки серләрендә күбрәк серләшәләрдер. Һәм мин шуны хәтле хыяллана идем. Менә абыем булсын иде, сеңелем булсын иде дип. Һәм үзем дә гел әйтә килдем. Менә минем балаларым 5 булмаса да 3 булырга тиеш дип. Менә әлегә миндә әле бер генә бала. Син әле яшьсең, барсы да алда. Амин, менә шулай булсын инде. Бер нинди акчага да нәрсә эшләмәс идең. Бер нинди акчага да. Белмим, бер нинди акчага да мин бик күп әйбер эшләмәс идем бер нинди акчага да. Беренчедән мин үземне сатмас идем. Чөнки аны кире сатып алып булмаганнар. Менә шулдыр иң беренче. Иң беренче нәрсә башка килә, үземне сатмас идем. Сине таныйлармы? Әлбәттә таныйлар, бик еш таныйлар һәм төрле яшьтәге кешеләр дип әйтик, һәм мине бик шатландыра. Аларның килеп дәшүләре фотога, менә алай түгел, әйдәгез фотога төшик, бик асрыйлар фотога төшергә. Син бит бөтен дөньяга кычкырасың, мин фотога төшергә яратмыйм дип. Минем килгән һәрбер тапшыруымда әйтәсең, мин фотога төшергә яратмыйм дисең. Бәлки шуңадыр, Эльвина. Яратмыйм, мин фотосессиялар яратмыйм. Ой, иң яратмаган әйберем шул минем. Һәм алар килеп дәшәләр. Менә сезнең концертыгызны, менә без концертыгызга бардык. Менә шундый икән бит сез, менә шул. Хәзер минем балам күптән түгелне килде. Әни беләсең, менә миңа музыкальный школада ди. Килделәр дә ике кыз әйтәләр ди. Менә син шундый бер җырчыга ошагансың ди. Менә аның исеме Эльвина. Син шундый аңлашагыз. Мин әйттем ди, ул минем әнием дип әйттем ди. Алар белән карточка, фотога төштеләр ди. Шундый тиген итеп сөйли, аның өчен шундый шатланып, ул фотога төшкән өчен түгел, горурланып, аның әнисен беләләр. Менә шул аның горурлыгы шул иде. Горурлануы дип әйтик. Критикага ничек карыйсың, Эльвина? Бик нормаль карыйм. Мин гомумән яратам критиканы. Менә мин концерт булганнан соң, шундый көттем, беренче концерттан соң критика булмады менә. Шундый
укыйсы килде менә. Дөресен генә әйткәндә, әлбәттә мин бик рәхмәтлемен. Мин бик рәхмәтлемен. Җылы сүзләргә, бары тик уңай фикерләргә бик рәхмәтлемен. Димәк, без дөрестән дә бик күп эшләнелгән. Әмма дә ләкин кызык бит. Төрле кешеләр бар. Алар бәлки каядыр язганнардыр, әмма дә ләкин миңа килеп җитмәде ул. Икенче концерттан соң да шулай булды. Менә өченчесен куябыз. Быелгы концерт гомумән башка ул. Концертның икенче көнендә үк миңа шалтырат ярыймы? Булдым. Менә монсында булыр шикелле. Чөнки миңа калса без бик авыррак программа алдык быел. Сәхнәләндерү авыр. Менә шушы программаны. Чөнки бу бит без аны әйттек, бу бит музыкаль спектакль монолог. Әйе. Һәм безнең монда декорациялар, бер сер ачам, быелны бернинди экранда булмаячак. Бары тик декорациялар. Чөнки беләсең, менә шу уй килде дә бит идея. Декорациялар белән әмма театрда кебек менә. Театр спектакль караган кебек булсын дип. Аннары бер заман үземне сүктем. Чөнки экраннар белән эшләү күпкә җайлырак. Чөнки син анда видео сурәтне җибәрәсең дә, контент Чыгымнары да аның кадәр түгел. Әйе, теге контент җибәрәсең дә, видео сурәт җибәрәсең, ул сине бик матур булып күренә, номер беләсеңме? Ә бит синең экран булмагач, син бары тик үзеңнең эмоцияларың белән бар җиткерергә тиеш, декорациялар белән җиткерергә тиеш, һәм биючеләр белән. Менә монда авырлык. Һәм авырлык әле шулай ук видео төшерүчеләргә. Чөнки аларның үзенең техник яктан сине тотарга кирәк камерада, әйе. Техник яктан аларга авыррак булачак. Ул читтән карап торганда гөл борай бер дә җайлы кебек. Менә син җырлаганда шундый җиңел җырлыйсың кебек, Эльвина. Әйе. Монда билгеле инде тавыш ярылары көч таләп итә, билгеле техниканы белергә кирәк. Ләкин менә шикләү кичерткән шикелле генә дип әйтим синең җырлавыңны тыңлаганда. Алай түгел, Айгөл. Әйдә тагын бер җырлай әле тыңлап карыйм әле, шулаймы икән? Эльвина студиябезнең кунагы. Yaratып яшәргә килгәндә, итәргә дөньяны гөл шәшәр. Yaratып яшендә яшнәсә, өмөтле булыр ул киләчәк. Якты нур таратып, яратып җанатып, асмый ятсынмый хисләрне аңлатып. Ялкындай дөрләсен гөрләсен, яшик без дөньяны яратып. Якты нур таратып, яратып җанатып, тарсынмый ятсынмый хисләрне аңлатып. Ялкындай дөрләсен гөрләсен, яшик без дөньяны яратып. Yaratып яшәргә килгәнбез, яшәү җиһанда бик рәхәт. Тормышны җыр итә терелтә, якыннар тудырган мәхәббәт. Якты нур таратып, яратып җанатып, тарсынмый ятсынмый хисләрне аңлатып. Ялкындай дөрләсен гөрләсен, яшик без дөньяны яратып. Яратып яшәргә насыйп булсын иде, Айгөл. Һәрберебезгә дә. Якыннарыбыз белән бергә һәрвакыт булырга насыйп булсын иде. Ишан сау булыйк, сәламәт булыйк. Менә шулай бергә җыелышып яшәргә насыйп булсын. Атылып йолдыздай балкырга,
yanarga birilgen bu ömür bulganlı özgertü düzeltü soň tugel bir paýşansın tugel ýakdylır tarafı yaratıp janatıp tarsınmy yatsınmy hislerine anladı yalqınday dirlesin gürlesin yaşık biz dünyanı yaratıp yalqınır taradı yaratıp janadı tarsınmy yatsınmy hislerine anladı yalqınday dirlesin gürlesin yaşık biz dünyanı yaradı yaşık biz dünyanı yaradı Шушы урында тапшырыуыбызны тәмамлыйбыз киләсе очрашуларга кадәр дип. Сәхнәдәш тапшыруын көтеп алырсыз дип бик өметләнәбез. Ә бүгенгә инде сау булыгыз. Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә